Жанлы гараж қабызылды. Әлігіліктен ойлап табушыларға жанлы гаражлар ярдәмгә килгән. Ягъни һәм инженерикслар. Газ. Тяга. Рема. Диз. Һәм теге ничек әле? Әйе, Мозго. Һәм игътибар. Баш инженер Тимми. Жанлы гараж. Ойға! Тимми, менә монда минем уенчык салынган тартма. Аны балачакта ойга җибәрергә теләгән идем. Улым, хәзер ул синеке. Рәхмәт, әтием. Берәр кайчан минем эшемә барырбыз. Сиңа чып-чын ракета күрсәтермен. Инжир! Тимми, әтиеңнең ракетасы бар дип белмәгән идем. Соң ул бит космодромда эшли. Бу менә әтинең уенчык ракетасы. Ул аны кечкенә чагында айга җибәрергә теләгән. Тик анда менеп җитә алмадым. Сәлам, ракета. Моңайма, без апгрейд ясарбыз. Һәм син очарсың. Жанлы гаражның сырын онытмыйбыз. Гаражга киттек. Жанлы гараж қабызылды. Әтиең белән безнең хыялыбыз бар иде. Бер биштәр ай ташлары җыеп төшү. Биштәр зур иде. Ә мин генә кечкенә идем. Мондый биштәр белән кем айга аша инде? Зоррак биштәр кирәк. Һәм ныклырак. Шуннан әтинең хыялы чынга ашар. Тик биштәр шундый авыр. Ә кире кайтырга җиңел. Турыга аска очасың. Хәзер үк апгрейдка. Тотрыклырак итәрбез. Инновацияле мотор истибез. Күп эшкә яраклы кисәләр. Һәм пластыр. Бер хәл булса. Тип-топ. 3, 2, 1. Киттек! Менә шәп! Ул оча! Хо-хо-хо! Әйбәт китте бу. Ура! Ә мин айга кайчан очам? Әйем, биштәр оча икән. Менә бит, әтинең хыялын чынга ашыру җиңел түгел икән бит, Тимми, каләм хыялын чынга ашыру өчен гадәттә бүтән дәрәҗәдәге апгрейд кирәк. Башка дәрәҗәдәге. Мин генә кечкенә идем. Ә мин айга кайчан очам? Сиңа чып-чын ракета күрсәтермен. Бүтән дәрәҗәдәге апгрейд кирәк. Аңладым. Балачак хыялына зурларча апгрейд кирәк. Һәм мин айга очаммы? Әлбәттә. Тик башта Тим-музыка! Ракетаны айга җибәреп булсын өчен бераз укырга кирәк. Яки күбрәк. Бер үк вакытта бийдә, укыйда, нәкъ кечкенә Циолковский кебек. Үз тамгабызны куябыз. Апгрейд булды. Ай ташларын кая җыярмын? Өлешләрнең берсендә үрнәкләр җыю модулы бар. Ош инде ракета. Алайса безнең эш көне тәмамланып килә. Мин очам! Килеп чыкты. Рәхмәт,
шынға ашты. Ого, бу бит минем уенчыгым. Тимми, син аны яхшырткансың. Әле таш та куйган, ай ташын акшаган. Мин андый турында хыялландым. Булдыргансың, улым. Тип-топ! Сәлем, Тимми. Нәрсә? Меннән нинди сыр яшерәсең икән син гаражда? Хәзер үк җыелырга! Минем уенчыкларны тиен белән бурсыклар гына үзгәртмәгән икән. Ай, Ничек уйлыйсыз? Кеше күрдем икән? мин сезне күрәм. Ай! Ой, хәзер нәрсә була инде? Ул киттеме, юкмы? Ни булып бетте? Кызыклы хәлләр башлана гына. Гаражыбызны җитди апгрейд көтә. Мультфильм Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде. Текстны укыдылар Алина Мөдәрисова, Дилүс Хуҗахмәтов, Артур Шәйдуллин.